Кеше сүзләренә ышан фәкать минем күзләргә. Күзләремдә күңел кискеләре язылып куйган минем йөзләргә. Йөзләремдә нурлар нигә дисен, алар чыккан күңел түреннән. Минем күзләремә кара да күр, мин синеке җаным бүгеннән. Кулларымда, синең кулларыңда, күктән төшкән минем шатлыгым, бәхет тоеп яшим дөньяларда. Мәхәббәттән йөзем аклыгы, ышанычым минем, таянычым, бар канатым очар күкләрдә. Матур итеп яши, җырлап яши, сыклансыннар безгә кемнәрдә. Автор Гөлнур Галимова.